Кайттылар малай авылга. Кәҗә матайы белән веш бөтен авылны тузанга туздырдылар, йөгерәләр. Удар әбиләр белән дә исәнләшмиләр. Разве шулай ярый авылга кайткач. Монда бит күңел дигән әйбер бар. Кирдем Гөлчәчәккә, Гөлчәчәк минем күршедә яши торган кыз, менә Уфа була бит әлееме менә тәртипле кешеләр. Бу Гөлчәчәк бу менә нык тәртипле кеше. Менә әбисе белән үскән ул. Менә бисмилла, бисмилла, бисмилла бүтән әйбер белми ул менә бисмилланы. Айша Гөлчәчәк р хәрефен әйтә белми. Хәзер дә әйтә белми. Ну Гөлчәчәккә р хәрефе мишәт итмәде, ул 5 бала тапты, кияүгә дә чыгып тормады, аптыраган инде ул әллә шунда. Бүтән авылга бер Гөлчәчәк инде. Хәзер Гөлчәчәк кирде дә. Әтине пилорамына чыктык та записка язабыз теге крутойларга. Химический карандаш белән. Ма дидем. Ма ждем вас дидем дә. Такырыкның урысчасын белмибез. Мин аны хәзер дә белмим әле дөресен генә әйткәндә. Гөлчәчәк курка малай куллары калтыраган тегенең кызай. Может кигәкмиде гади. Как инде кигәкми мин әйтәм, кигәк. Безнең авыл бит ул. Давай мин әйтәм, язабыз, была не была, алла инде. Ма дидем. Ма ждем вас в Токороке дип яздым да куйдым. И килделәр. И без дә бардык. Без тирестә үскән гөмбә что ли, без бит крутой кызлар. Бизәндек ма, апайның теннары белән, әнинең тушларын урлап. Ул теге заваркага песокны разводить итеп, мондай чолкаларны бастырып куйдыклар. Ясыйгызмы соң шундый чолка? Кызлар бигрәк ямсыз булган әйе. Ямсыз бит инде. Әле дискотекага төшкәндә җир чыкса артка кайрай иде ул, хәтерлисезме? Валлай та, малай, чолка. Чолкаларны катырып барып утырдык тукурукка. Монда бүрәнә өстендә утыралар теге ике крутой җигет. Бүрәнәнең арткы ягында башланган кычыртканлык, монда утырабыз без. Гөлчәчәк инде бисмилла. Мин иштәге урысча сүзләрне кабатлыйм, весь мин әйтәм, тетәм хәзер чыгам да бәрәм тегеләрне. Бәрдем. Чыкты бер мәлне җил белсәгез, ул теге күрше Сагит абыйның кымын өскә күтәреп тиреп бәрде. Ул Гөлчәчәкнең күзенә кым кергәндә, теге тилесе күзен ышкыган. Әнинең тушы. Гөлчәчәк утыра кызлар, кап-кара панда кебек белсәгез менә. Авызда шытыр-шытыр ком. Чолкалар өскә менеп китте. Кычырткан шага, кашына теге җегетләр янына чыгып бастык икәү. Курица диделәр дә кайтып киттеләр. Все, бетте шул көнне. Илсия Бәдердинованың шәһәр җегетләре белән отношениялары мәңгелеккә бетте шул көнне. Дамы мин әйтәм сезнең шәһәр җегетләрегезне. Яшәсен үзебезнең авылныкылар ичмасам дип.